галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмид сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген Шура журналы буенча чираттагы темабыз ул да булса Рәҗәб айы темасы. Һәм тарих галимнәре әйтүенчә, Рәҗәб айында безгә бик тә әһәмиятле булган бер вакыйга булды. Ул да булса Исра һәм Миграж вакыйгасы. Ягъни пәйгамбәребезнең Мәдинәдән Акса, Бейтул Мақдис, Иерусалим дип әйтәбез, анда төнлә күченүе һәм Аллаһка, инде Аллаһ белән сөйләшергә, Аллаһның әмерләрен алырга, аның пәйгамбәребезнең күкләргә күтәрелүе. Һәм менә шушы Исра һәм Миграж булганчыга хәтлек пәйгамбәребез белән берничә бик тә инде кызганыч һәм инде авыр вакыйгалар үтә. Ул җәмәгать пәйгамбәребез аңа илчелек килгәннән соң 10-нчы елда аның яраткан хатыны Хадиша вафат була. Һәм пәйгамбәребез тормышы дәвамында һәм бигрәк тә аңа илчелек килгәндә аңа бик зур терәк күрсәткән кеше ул аның хатыны Хадиша иде. Һәм пәйгамбәребезнең балалары да Хадишадан булдылар. Һәм шуңа Хадиша вафат булды. Күпме дә үтми, аның яраткан абыйсы, русча әйтәбез инде дядя дип әйтәбез, Абу Талиб вафат булды. Һәм аңа Мәккәдә яшәү тагын да кыенлашты. Һәм шул кыенлык килгәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Таиф шәһәренә чыгып, бәлки Таиф шәһәрендә яшәүчеләр минем дәгъвәтемә, ислам динен кабул итәрләр бәлки Аллаһка гына гыйбадәт кылырлар дип чыгып китә. Һәм Гайша анабыз бер хадисендә искә ала, аннан сорыйлар: "Эй Аллаһ илчесе, эй Гайша анабыз, Аллаһ илчесе өчен Ухуд сугышы булган көннән дә авыррак вакытлар булдымы?" дигәч, Гайша анабыз әйтә: "Әйе" ди. Пәйгамбәребез өчен иң авыр булган бер вакыйга аның ди Таифка чыгып китүе ди. Таифка чыгып китте, аларны өндәде, чакырды. Ләкин Таиф халкы аны мыскылладылар, көлделәр, хәтта ташлар белән атып кудылар. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шуннан кайтып барганда бик тә зур кайгыга батып, бик тә күңелсезләнеп кайтканда, башымны күтәреп карасам ди, баш өстемдә зур бер болытны күрдем ди. Һәм әйбәтләп карасам ди, ул Җәбраил фәрештә иде дип әйтә. Һәм Җәбраил белән бергә тау фәрештәсе дә бар иде дип әйтә пәйгамбәребез. Һәм шунда Җәбраил мөрәҗәгать итеп: "Эй Мухаммад, телисеңме тау илчесе, тау фәрештәсе монда, телисеңме ул шәһәрдә яшәүчеләргә тауны яудырабыз хәзер" дип әйтә. Аларны һәлак итәбез, юкка чыгарабыз дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның рәхмәте, аның киң күңеллелеге ул нәрсә ди? Юк дип әйтә. Калдырыгыз аларны. Бәлки килер бер көннәр аларны шул кешеләрнең нәселеннән чыгарлар, шундыйлар, алар Аллаһка гыйбадәт кылырлар. Һәм Аллаһка һич тә тиңдәш китермәсләр дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Таифка газапны тидермичә кала. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать бик тә авыр булган вакыйгалар. Пәйгамбәребезнең якыннары вафат булды, аңа терәк булучылар вафат булды. Аны Таифтан кудылар. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезнең күңелен ныгытыр өчен,
Пәйгамбәребезгә терәк күрсәтер өчен, аны сөендерер өчен Пәйгамбәребезгә Исра һәм Миграж мөгъҗизасын бирде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Исра һәм Миграж вакыйгасы җентекләп хадисләр җыентыгында һәм бигрәк тә Сахих Муслим хадисләр җыентыгында искә алына. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, һәм көннәрдән бер көнне дип әйтә, төнлә миңа ди Бурак исемле бер хайванны китерделәр ди. Ул ишәктән дә зуррак иде, әмма ләкин аттан кечерәк иде дип әйтә. Һәм бу хайван ул ди күз ераклыгы кадәр араларны бик тиз рәвештә уза торган хайван иде дип әйтә. Һәм мин шул Бурак исемле хайванга утырып ди, шундук бер мизгел эчендә Бейтул Мақдискә, Иерусалим, Акса мәчете, шунда хәтле җиттем дип әйтә. Һәм шунда инде шушы Буракны бәйләп куйдым дип әйтә. Аннан соң Акса мәчетенә кирдем дә, ул мәчеттә 2 рәкъәт намаз укыдым ди. Һәм шул намазны укып бетергәч, кире чыкканда дип әйтә мәчеттән Җәбраил яныма килде һәм миңа 2 савыт белән 2 шешәдә 2 әйбер китерде ди. Бер кулында хәмер иде ди, шарап, хәмер, икенче кулында süt иде дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәребезгә сайлап ал дигәч, Пәйгамбәребез sütне сайлап алды. Һәм моны күргәч, Җәбраил, дөрес эшләгәнсең. Син фитраң кушканны сайлап алдың дип әйтә. Һәм аннан соң без Җәбраил белән күкләргә таба омтылдык ди. Һәм беренче күккә таба килгәч, Җәбраил күкләрне ачырга кушты ди. Аннан сорадылар, кем син? Ул әйтте, мин Җәбраил ди. Ә синең белән кем? Мөхәммәд дип җавап бирде. Ә Мөхәммәдне күкләргә чакырдылармы дигәч, әйе ди, аны чакырдылар дип күкләр ачылды дип әйтә. Һәм беренче күк ачылгач, ул күктә Адам алейхиссалам бар иде дип әйтә. Һәм ул мине күргәч, ул мине сәламләште минем белән һәм Аллаһы Тәгаләдән минем өчен бәрәкәт сорап дуа кылды дип әйтә. Һәм аннан соң без ди икенче күккә таба омтылдык ди. Һәм икенче күккә килгәндә яңадан сорап кирергә сорагач, кем син? Җәбраил. Ә синең белән бергә кем? Мөхәммәд. Аңа рөхсәт ителдеме? Әйе, аны чакырдылар дигәч, шунда икенче күккә кирдек дип әйтә. Һәм анда икенче күккә мин ди Иса пәйгамбәрне, һәм аның туганы Яхья, Закария улын күрдем дип әйтә. Һәм алар икесе дә миңа сәлам бирделәр һәм Аллаһтан миңа бәрәкәт сорап дуа кылдылар дип әйтә. Аннан соң 3нче күккә таба килдек ди. 3нче күктә дә сорадылар, кем син? Җәбраил. Синең белән бергә кем? Мөхәммәд. Аңа рөхсәт ителдеме? Әйе ди. Һәм менә шушында 3нче күккә кергәч ди, без Юсуф пәйгамбәрне күрдек ди. Һәм Юсуф пәйгамбәрнең матурлыгы дип әйтә, гүяки аның ди дөньяда булган ярты матурлык ул Юсуф пәйгамбәргә бирелгән иде дип әйтә. Һәм ул миңа сәлам бирде дә дип әйтә, һәм Аллаһы Тәгаләдән дуа кылып миңа бәрәкәт сорады ди. Һәм аннан соң без 4нче күккә күтәрелдек. Яңадан шул ук сораулар сорадылар ди. Һәм ул 4нче күктә Идрис пәйгамбәрне күрдем дип әйтә. Ул да миңа сәлам биреп, ул да минем өчен дуа кылды дип әйтә. Аннан соң 5нче күккә күтәрелдек дип әйтә. Һәм 5нче күкләрдә без Харун пәйгамбәрне күрдек дип әйтә. Аннан соң 6нчы күккә күтәрелдек һәм 6нчы күктә Муса пәйгамбәрне күрдек дип әйтә. Һәм Муса 6нчы пәйгамбәр күктә Мусаны күргәннән соң Муса пәйгамбәр дә сәлам биреп, пәйгамбәребез өчен дуа кылып, ул инде пәйгамбәребез белән Җәбраил 7нче кат күккә күтәрелделәр. Һәм 7нче кат күктә сораулар биргәннән соң безне керттеләр. Һәм шул вакытны 7нче кат күктә мин Ибраһимны күрдем дип әйтә. Ибраһим пәйгамбәрне күрдем, ул ди Бейтул Маъмурга сөялеп утыра иде дип әйтә. Бейтул Маъмур нәкъ менә Кәгъбәтулла өстендә булган 7нче кат күктәге Аллаһы Тәгаләнең бер йорты.
гыйбадат кылу урыны. Һәм шунда Ибраһим аңа терәлеп утыра иде дип әйтә. Һәм ул йортка көн сайын 70 мең фәрештә керәләр дә һәм аннан соң чыгып китәләр. Һәм бүтән бер кашанда ул йортка кире кайтмыйлар дип әйтә. Һәм аннан соң Җәбраил мине Сидратул Мунтаха, җәннәттә иң югары ноктага күтәрде дә дип әйтә. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә миңа вахи иңдерә башлады дип әйтә. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә миңа өммәтеңә, үзеңә һәм өммәтеңә 50 вакыт намаз фарыз итте дип әйтә. 50 раз совершать намаз на протяжении дня и ночи дип әйтте. Һәм мин шул сүзләрне ишеткәч, аннан соң кире төштем астагы күкләргә, һәм анда Мусаны күрдем ди. Һәм Муса әйтә, нәрсә сиңа Раббың әйтте ди. Һәм шунда пайгамбарыбыз Аллаһы Тәгалә миңа ди 50 вакыт намазны фарыз кылды дигәч, Муса әйтте ди, бар кире кайт Раббыңа, чөнки синең өммәтең моны күтәрә алмас дип әйтә. Чөнки минем өммәтем, ягъни Бану Исраил кавмы, миңа мондый имтиханнар килде ди. Һәм минем өммәтем, моя община, она не смогла этого выдержать дип әйтте Муса. Һәм шунда пайгамбарыбыз яңадан Аллаһы Тәгаләгә күтәрелеп әйтте: "Эй Раббым, минем өммәтемә биргән фарызларыңны җиңеләйтсәң иде" дип әйттем ди. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә 5 вакыт фарызга калдырды дип әйтә. Ягъни намазларның санын 5-кә калдырды ди. Һәм шунда пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям яңадан Мусага төшкәч, Муса әйтә: "Кире кайт Раббыңа" ди. "Мөмкин түгел, авыр булачак, өммәтең күтәрә алмаячак" дип мине кире җибәрде ди. Һәм мин шулай йөргәндә ди, Аллаһы Тәгалә мине мондый сүзләр белән туктатты ди. "Эй Мөхәммәд, кем ди? Өммәтеңнән булган кешеләр, әгәр дә көн белән төн дәвамында 5 вакыт намазларын башкарсалар, аларга 50 вакыт намазның әҗер савабы язылыр" дип әйтә. Һәм синең өммәтеңнән булган кешеләргә бер изгелек эшләсә, һаманы эшләмичә калдырса, нинди дә сәбәп белән эшләмичә калдырса, аңа бер изгелек язылыр ди. Ләкин ул изгелеген башкарса, аңа 10 изгелек язылыр дип әйтә. Ләкин әгәр дә өммәтеңнән булган берәр кеше гынах эшләргә теләсә, һәм шул гынахны эшләмәсә, аңа берәйбер дә язылмас ди. Ләкин әгәр дә ул гынахасын эшләсә, башкарса дип әйтә, аңа бер генә гынах язылыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм пайгамбарыбыз әйтә, һәм шуннан соң мин кире төшеп киттем Мусага дип әйтә. Һәм Муса мине әйтә, бар Раббыңнан җиңеллек сора. 5 вакытта күп дигәч, пайгамбарыбыз әйтте, юк инде, мин Аллаһы Тәгаләгә шул хәтле тапкыр, күп тапкыр килдем, мин инде уялам, 5тән дә әзрәкне сорарга дип әйтә пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, намаз, мөселманнар башкара торган намазыбыз, динебезнең икенче баганасы, иң зур изгелек, ул җәмәгать җирдә түгел, ул күкләрдә фарыз булды. Ул бердән-бер фарыз күкләрдә фарыз ителгән, мәҗбүр ителгән, ваҗиб кылынган изгелек булып санала. Һәм пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям андан соң җиргә төшкәч, Акса мәчетенә Аллаһы Тәгалә пайгамбарларны җыя. Әйе, алар вафат булганнар. Әмма ләкин аларны терелтеп, аларга тормыш кертеп, аларны мәчеткә җыя һәм ул пайгамбарларга имам булып пайгамбарыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям баса. Аңа ияреп намаз башкардылар. Һәм аннан соң пайгамбарыбыз шушы Бурак исемле хайван пайгамбарыбызны кире йортына кайтарып куя Мәккәгә. Икенче көнне пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бу кыссаны Мәккә мөшрикләренә сөйләгәч, аннан көлә башладылар. Аннан мыскыллый башладылар. Аның фәлән, син ялганчы, син сихерче, син акылың киткән дип төрле сүзләр әйтә башладылар. Хәтта берсе Әбу Бәкр янына
Ул вакытта ук инде Әбу Бәкр пәйгамбәребезнең иң якын дусты иде, иң якын ярдәмчесе иде. Аның янына килеп, син ишеттеңме? Синең дустың нәрсә сөйли ди? Нәрсә сөйләде ди? Ул ди, янәсе Бейтул Мақдискә, Аксага барган, аннан күккә күтәрелгән дип сөйли янәсе ди. Һәм шунда Әбу Бәкр нәрсә ди? Әгәр дә Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, әгәр дә Аллаһ илчесе ул сүзләрне әйткән икән, димәк ул хак, ул тугры сүзләр. Значит, он сказал правду, дип әйтә Әбу Бәкр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә хәтта Әбу Бәкрнең атамасы, какое прозвище у Абу Бакра? Абу Бакр ас-Сиддик, правдивейший, праведный, правдивый. Откуда оно было получено? Каким образом? Потому что он никогда не испытывал сомнений относительно слов пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Пәйгамбәрбез нәрсә генә әйтсә дә, ул һәр вакыт тугры сүз кабул итәм дип җавап бирде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу Исра һәм Миграҗ кыйссасында ул җәмәгать безгә тормышыбызга бик зур гыйбрәтләр һәм бик күп дәресләр бар. Беренчедән, İslam dini fitra dini. Ягъни кешенең чисталык булган, бер әйбер белән дә пычранмаган чиста халаты, иманының чисталыгы. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аңа Җибраил ике шешәне китергәч, берсендә хәмер, икенчесендә сөт иде, пәйгамбәрбез нәрсәне сайлап алды? Сөтне сайлап алды. Чөнки хәмер ул кешегә авырлыклар белән килә. Шулай бит, пәйгамбәрбез бер хадисендә хәмерне зур гөнаһларның анасы дип атады. Мать больших грехов — это и есть распитие спиртных напитков. Ни өчен? Чөнки кеше аек булган вакытта, үз аңында булганда, ул үтерүгә бармый. Ул кешене талауга бармый. Ул нидә дә булса зинагамы, башкаларгамы бармый. Юк. Әмма ләкин әгәр дә акылы китсә, салса, җиппәрсә, әйме, шундук батыр була, как говорится, пьяному море по колено, и бөтен гөнаһларны башкарырга мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Бөтенесен. Менә яңалыкларны ачып карагыз. Мондый зур вахшилек эшләнгән, мондый җинаят эшләнгән, мондый әйбер эшләнгән, кашан эшләнгән? В состоянии алкогольного опьянения. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бу үзенең үрнәге белән безгә тормышыбызга нәрсә файда китерә, нәрсә безгә зыянлы икәнлеген фитра белән күрсәтте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, фитра халаты ул хадисләрдә дә искә алына, һәм ул мөэминнең чиста, пөхтә иман рухының чисталыгы, паклыгы дип атала. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Исра һәм Миграҗ кыйссасы безгә иманның нәрсә икәнлеген һәм яқин, убежденность, не испытывание сомнений, яқин нәрсә икәнлеген күрсәтә. Кай вакытларда без бит шушындыйлар бит инде, теге даже әйтем дә бар бит инде, татар ди, тотып карамыйча ышанмый дип әйтәләр. Шулай бит. Менә без үзебезнең адәм баштаклыгыбыз белән мин ул әйберне күрмәдем, ишетмәдем, димәк ул юк дип уйлыйбыз җәмәгать. Бу бик зур хата. Чөнки Аллаһы Тәгалә әгәр дә безгә җәннәтне һәм җәһәннәмне күрсәткән булса, имансыз беркем дә калмый. Беркем дә калмый. Күз алдында җәннәте булса, күз алдында җәһәннәме булса, беркем дә Аллаһы Тәгаләнең ачуына, Аллаһы Тәгаләнең газабына китерә торган эшләрне эшләми. Бөтенесе Аллаһ ризалыгына омтылырлар иде. Һәм менә шушында җәмәгать, иманның бәясе һәм кадере күрмичә дә Аллаһы Тәгаләнең сүзләренә ышанып, иман китереп Аллаһка иярү. Менә ул җәмәгать иман. Һәм шуңа менә шушы иман һәм яқин бер шиксез кабул итү, ышану һәм аңа иман китерү ул җәмәгать хәтта акылың аңлый алмаган әйберләрдә дә шуны син кулланырга тиешсең. Ягъни, әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән берәр сүз килсә, син аны хак итеп кабул итәргә тиешсең. Бер генә шигең дә булмаска тиеш. Заликал китабу ла райба фих, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ул китап, ягъни Коръән, анда бер шик тә юк дип әйтә. Ла райба фих.
Шулай ук, әгәр дә пәйгамбәребездән берәр сахих хәбәр килсә, берәр 100% достоверный берәр хәбәр килсә, син аңа иман китергә тиешсең. Аны калдырып уйлап, да ладно, юк инде, ничек инде ул анда менгән дип, җәмәгать, андый шикләнү ул күферлеккә китерергә мөмкин. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребезнең мөгъҗизалары ул әле Аллаһы Тәгаләдән безне сынауда булып тора. Мәккәдә булганда пәйгамбәребездән Мәккә мөшрикләре сорый иделәр: "Син пәйгамбәр булсаң, син Аллаһы Тәгаләнең илчесе булсаң, давай безгә күрсәт мөгъҗиза" дип әйттеләр. "Покажи нам знамение." Һәм шунда пәйгамбәребез нәрсәсең дигәч, менә шушы айны ди икегә ярып күрсәтте. Сделай так, чтобы эта луна, которая перед нами, раскололась надвое. Һәм шунда пәйгамбәребез дуга кыла, һәм Аллаһ Тәгалә айны икегә айыра. Яра айны. Һәм шунда сез уйлыйсыз нәрсә? Алар иман китерделәр дипме? Юк, җәмәгать. Алар нәрсә әйтә башладылар? Мөхәммәд сихерче, безне сихерләде дип әйтә башладылар. Һәм шуңа кайсы бер вакытта кешенең әгәр дә йөрәгендә нур булмаса, син аңа хит миллион мөгъҗиза күрсәтсәң дә ул кабул итми. Ә нурның ачкычы кемдә? Нурның ачкычы Аллаһы Тәгалә Раббыбызда. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шул мөгъҗизалар сәбәпле Аллаһы Тәгалә кешеләрне сыный, кем иман китерә, кем иман китерми. Һәм без дә мөэминнәр, мөселманнар, Аллаһ Тәгалә илчесеннән килгән мондый хәбәрләргә иманыбыз камил булырга тиеш. Моңа ышанып кабул итәргә тиешбез. Һәм Әбу Бәкрнең дә эше, күрсәткече нәкъ безгә бер үрнәк булып торды. Ул нәрсә ди? Садака Расулуллаһ дип әйтте. Аллаһ илчесе дөрес сүзне, тугры сүзне әйтте дип әйтә. Шулай ук галимнәребез Исра һәм Миграҗ вакыйгасыннан безгә зур бер дәрес, ул да булса намазның әһәмияте. Намаз иң зур изгелек, иң зур гыйбадат. Намаздан да син яхшырак итеп Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кыла алмыйсың. Һәм менә шул намаз җәмәгать, ул җирдә түгел, ул кешеләр арасында түгел, ул күкләрдә фарыз булды. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Кем ди шул 5 вакыт намазын башкарса, 50 вакыт намазның әҗерен алыр дип әйтә Аллаһ илчесе безгә хәбәр итә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы намазның зурлыгын, намазның әһәмиятен безгә Исра һәм Миграҗ кыйссасы күрсәтә. Һәм соңгы сүземдә ул да булса пәйгамбәребезнең батырлыгы. Пәйгамбәребез мыскыллаудан, пәйгамбәребез көлүдән, пәйгамбәребез нинди дә булса башкалар ничек аңларлар микән, как они меня поймут, как они меня воспримут дип һич тә куркып тормады җәмәгать. Аллаһ Тәгалә нәрсәне дә булса кушса, ул аны башкарды, ул аны үтәде. Аннан көлделәр чынлап та. Мәккә мөшрикләре көлделәр, мыскыл иттеләр, төрле сүзләр белән атадылар. Әмма ләкин бу пәйгамбәребезнең ныклыгын һич тә какшатмады. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә пәйгамбәребезнең сирасын, пәйгамбәребезнең тормыш юлын укыйк, өйрәник, үзебезгә гыйбрәтләр алыйк. Кайчан әле сез нинди дә булса китапны ачып карадыгыз, кайчан укыдыгыз, кайчан китапның башыннан алып ахырына хәтле укып чыктыгыз? Укыгыз җәмәгать. Ул бер кайчанда әз булмый. Бер кайчанда ул инде укып чыктым, инде ярар булды, җитәр дип тынычланырга кирәк түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки нинди генә вакыт булмасын, пәйгамбәребезнең тормыш юлы һәммә безгә дә бер зур, бер үрнәк булып торачак һәм тормышыбызга зур гыйбрәтләр күрсәтәчәк. Аллаһ Раббыбыз һәммә безгә дә намаз әһелләреннән булырга насип әйләсә иде. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз үзебезнең фитри, чисталык халәтебезне сакласа иде. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз намазның 50 намаз әҗеренә ия булырга һәммә безгә дә насип әйләсә иде. Һәм кыямәт көнендә дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз үзе риза булган хәлдә безне каршыласа иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.